Hayırlı gün muhterem tamашачылар. Şirattагы жымга эртесинде сиздин bilen эфирда мен Миңназым Сәфәров булырмын. Мәгълүм әйтимне, нинди җыр киләгәнеңне әйтсәң, кимлегеңне әйтеп бирермен дип үзгәртергә булыр иде. Чөнки җыр кешенең балачагыннан башлап, гомеренең соңгы мизгеленә кадәр аерылмас юлдашы булып кала. Җыр яраткан кеше матурлыкны ярата, ул нечкә күңелле, мәрхәмәтле була. Ә нечкә күңелле, матурлыкны яраткан кеше беркайчан да начарлык эшләми. Ул кешеләрне ярата, чит җирләрдә яшәгәндә дә туган ягын сагынып яши, йомшак бәгырьле кешеләргә ярдәмчел, мәрхәмәтле була. Бүгенге заман җырлары кешене шундый биеклеккә күтәрә аламы? Замана авырлыгыннан зарлану чиреннән җыр-моңга мөнәсәбәте бармы? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген җыр-моң өлкәсендә абруйлы шәхесебез белән бергәләбезләрбез. Сәгыйть Мулланур улы Хәбибуллин 1941 елның 8 июлендә Әгерҗе районының Яңа авыл авылында дөньяга килә. Ижау шәһәрендәге татар мәктәбен тәмамлаганнан соң шул ук каладагы музыка көллиятенә укырга керә. 1963-1968 елларда Ленинград дәүләт консерваториясында белем ала. Укуын тәмамлаганчы ук Нәҗип Җиһанов тәкъдиме белән Казан консерваториясына эшкә алалар. Биредә ул халык уен кораллары, татар музыкасы кафедралары мөдире һәм татар музыкасы факультеты деканы булып эшли. Дирижер, педагог, профессор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Hayırlı gün Сәгыйть әфәнде. Исәнмесез, хайырлы көн. Беренчедән, вакыт табып студиягә килү өчен бик зур рәхмәт. Икенчедән, менә анонста әйтелгәнчә, шундый кичкенә генә Эшкәре татар авылында туып үскән баланың шундый музыка өлкәсендәге зур белгечкә өйләнү өчен нинди шартлар булуы шарт? Минемчә, мин авыл малае бит. Авыл тормышы ул бөтенләй икенче төрле. Анда менә гармонда бар, җырлыйлар да, менә мин хәзер искә төшерәм, әнием бик моңлана торган җырларга ярата ди. Әтием минем 41 елгы малае теге Мөхәммәд Мәгдиевнең бар иде, 45 елгы балалары. Мин тудым да ул китте, гармончы булган. Аннарысын авылда мин менә безнең җыен диләр инде. Кеше колхозда ничек кенә авыр булса да тормыш, кич белән көн саен дисәңдә яшьләр җыелып, моңланып утыралар. Җыр булышкан димәк. Җырсыз. Мин атыгы анасы белән керә дигәндә, менә әнием минем көн саен моңлана торган. Менә аның җырлавы, менә мин хәзер әле тавышта, хәтеремдә, моңланып тора. Ул миңа менә ничек илһам биргәндер дип уйлыйм. Кичкенә чакта мин атаклы җырчы булып бирдем. Бүтән теге Ижауда миннән дә теге балаша Робертино Лоретти кебек. Менә шул мутация диләр бит, шул чакта тормыш тавышны бозлар, җырчы булмадым кызганычка каршы. Җырларга бик яратам. Һаман да җырлап йөрим. Ә менә җыр заманасына күрә уразасы дигән сүз бар, име? Бүген дә без әйтәбез бит әле, җырны тыңламыйлар, моңлы тыңлыйлар дип әйтсәк тә, бүгенге җырлар кешене менә сез әйтәсез бит әле, шундый заман авырлыкларын кичергә ярдәм итәдер дип әйтәсез. Бүгенге җырлар кешегә ярдәм итәләр микән менә? Мин теге начар мәгънәсендә җырлар әйтәм. Безнең эстрада сәхнәсеннән яңгырый торган. Менә бит шундый концертлар була, име? Бер халык җыры юк, бер композитор әсәре юк. Менә мин берничә концертта булганым бар, гел үзләренең җырларын җырлар. Инде танылмаган кешеләр. Күрәсең, монда беренчедән теге гонорар мәсьәләсе. Мин шулай дип уйлыйм. Композиторның әсәрен башкаса, аңа бит аның артистның акчасын түләргә кирәк. Шагыйрьгә түләргә кирәк. Аранжировщиклар мазар. Бөтенсен үзе эшләй. Бәлки шулайдыр ул. Бәлки. Бәлки ул җырны башкару осталыгы җитеп бетми торгандыр, анысын да әйтергә кирәк бит әле. Менә дөрес әйтәсез. Композиторларның әсәрен башкару өчен аны җырчыга диапазон кирәк. Алар бит инде профессионал җырчыга багышлап язылган. Бу ул үзенең тавышына җайлап эшли, аның мәсәлән бер әле монда эстрада турында сөйләшсәң, шундый хәйләләр бар, сез белми торган, сизми торган тамашачылар. Менә бит мәсәлән шул Илһам Шакировны алыгыз, элекке заманнан хәзер ике баян уйный, чыга да матур итеп җырлый. Хәзер яшь җырчының тавышы юк, ничек аны яшерергә? Төрле утлар яндыралар, сөндерәләр, биючеләр арттан бийләр, әйме,
һәм теге бик каты оркестр уйный лыңгыр-лыңгыр киребинде кешенең теге наркотик башына бәрелә. Жырның сүзләрендә ишетмей. Юк, бу алдалау була теге. Күз буу дип атайм инде. И карайсың инде тамаша, җырчының сәнгатен, аның менә җырчы буларак, аны бик күреп тә булмый бу очракта. Шуңа күрә менә танылган җырчылар безнең хәзер чын теге менә Илһам Шакировның традицияларын дәвам итүчеләр юк дисәң дә була, улар бер-ике бар. Менә Филүс мәсәлән, җырчылар ирләр арасында дибез инде. Шуның кебек менә аның традицияларын дәвам итүче. Кызганычка каршы менә ул хәзер бизнес һәм акча эшләү, ул бик аннары худсоветлар булмавы. Ул бик зур зарар китерә безнең сәнгатебезгә. Нормага, начарлык нормага әйләнеп бара. Менә әлбәттә менә ул булырга тиеш ул. Менә аннарысын менә анасы белән дигәндәй балалар бакчасында, мәктәптә эстетик тәрбияләү бетте. Нәрсә карыйлар шул ук балалар, яшь кичкенә балалар безнең менә балалар бакчасында. Төрле мультфильмнар. Анда нинди музыка? Эстрада, попса дибез инде, мәктәптә дә шулай. Яшь балалар, менә мин алар белән инде балалар белән эшләргә бик яратам. Нәрсә яраталар? Менә җырчы булам, алар сикереп җырга, менә кайчакта YouTube'тан карыйсың, шул интернетта. Кичкенә генә бала ул шундый интернет мультфильмга карый ул. Менә шулай итеп утыра ул, әйме, уже аның уже канына сеңеп бара. Менә шушы ритмнар, аңа халык моңнарын, халыгыбызның җәүһәрләрен иретүче юк. Җиткерүче юк, әйме. Ул белми, менә ул үсеп килә ул. Олы яшькә хәтле. Менә минем шундый бер тест дибез инде, устырганым бар кайбер шул балалардан инде. Әле алар киллияттә укучылар инде, музыка белән түгел. Нинди татар җырларын беләсез? Кайберләр берне дә белмиләр. Туган телне беләсезме? Да, слышал вроде, менә шулай әйме. Менә ул бит начар нәрсә бит. Үзебезнең безнең тамырыбызны онытабыз, традицияларны онытабыз. Менә шуннан соң шуннан телдә китә, традициялар югала бара. Бу мине бик борчый торган нәрсә. Дөрес бик сорау. Менә сез эстетик тәрбия дип әйтәсез. Ләкин бит мәктәптә мин белүемчә хәзер җыр дәресләре дә битү ягына бара. Авыл турында сүз дә бармы инде? Шәһәрдә дә кем мөмкинлеге бар, кем кая табала белгечне. Чөнки авыл мәктәпләренә кайтып сорасаң, сездә җыр дәресләре, нинди җыр дәресләре? Безгә җыр укытучысы түгел әле, башка укытучыларны табу авыр, авылга китерү авыр дип әйтәләр. Менә нишләргә мондай ситуациядә? Каян алырга җыр укытучысын? Җыр укытучысын бит теләсә кем ирет алмый. Безнең Мусфак дигән бар, Пет университетының музыка факультеты, менә анда җыр укытучыларын әзерлиләр, музыка укытучыларын. Менә безнең югары мәдәният өлкәсендә эш юнәлештә югары уку йорты бар Казанда. Берсе менә шушы әйтешкән Мусфак Пет институтының мәктәпләрдә музыка җыр дәресләре алып баручы. Икенчесе мәдәният институты, алар досуговый дивизионы, ял менә төрле мәдәният йортларында, шундый аларны. Консерватория академия. Академик музыкалар, филармониялар, опералар менә хәзер бөтенесе буталып бетте. Мусфакны хәзер битеп шиңеп бара, кызганычка каршы. Шулай бит. Дөрес әйткәндә, җыр укытучылары юк. Аннарсын алар менә килделәр ди шул авылга. Ставкага җитми. Нишләтәләр алар? Значит, ул беренди математика или тарих укытучысы җыр дәресләренә керә. Алардан күбрәк шул бер нагрузка шәйнде бу. Запись, язмаларны тыңлыйлар качакта. Күп очракта менә мин сөйләшкәнем бар, шулай эшлиләр. Кызганычка каршы. Без укыганда менә мин үзем бит Ижевский, Удмурт, дүрт татар мәктәбе бар янда. Безнең Равил абый бар, гармунда уйнап, рәхәтләнеп татарча җырлый торган идек. Менә ул хәзер дә иш. Гармон дисез дә сез. Гармон бит әле менә теге татарда шундый бер әйтем бар икән. Мин аны күптән түгел ишеттем. Гармонсыз клуб, лампасыз куык дигән сүз бар икән. Куык. Хәзер инде яны яшьләр күбесе куыкның нәрсә икәнен дә белмәскә мөмкин дә, лампаның нәрсә икәнен белсәләр дә. Электр булмаган бит инде. Электр булмаган әйе. Лампаның теге куык пузырь дип әйтәсең димме? Куык булган инде. Димәк, хәзер инде лампочка барлыкка килде, яктыртулар икенче, димәк аның гармоны да кирәкме дигән сүз булып чыгамсың инде. Кызганычка каршы, менә минем беренче районнарда булган бар. Гармончы юк клубта. Синтезатор и ана шул язма, магнит язмаларын җибәрәләр. Анарсын шул синтезатор ул бит ул, беләсезме,
бик начар менә ничек бер агу дип әйтерим мин. Сәнгатьтә ул, вообще җырчыларга да шулай. Синтезаторның җаны юк. Җаны юк. Синтетик бит инде ул. Менә ул җырчыга ритмны бирә. Әгәр дә мин җырчы азрак тизрәк җырлыйсым килә икән, җырлый алмый, ул бит машина, ул әкренрәк җырлыйсым килә. Әле кайбер ноктага теге җырчылар була бит, сузарга ярата. Юк, булмый. Ул һаман аның ритм биреп тора. Ул беләсезме, ул бит бер җырчыда 3-4 куплетлы җырны бер үк ритмда җырлый алмый. Шин җырчы, менә Илһам Шакировны әйтик, Әлфия Абзалларын дибез. Алар ниндер куплетны тизрәк җырлый, ниндер әкренрәк җырлый, кайсын тынычрак, кайсын катырак тавышлы, кайсыдыр тавышта үзе сузыбрак тора. Юк, синтезатор аны булдыра алмый. Җаны юк аның. Шуңа күрә тере тавыш дибез, тере баянчы белән или гармончы белән җырлаган җырчының тынуы күңелгә кайдыр җанның алакай җирләренә кереп китә. Шуңа күрә гармонсыз бер инде җырда, бер инде сәхнәдә булмый. Хәзер дә менә бит карыйсыз, гармонсыз җырчылар юк сәхнәдә. Бик сирәк. Сез озын-озак еллар уйнагыз гармоннар конкурсын, бәйгесен оештырган кеше бит инде ул, мин белүемчә. Анда катнашкан кеше, жюри составында булган кеше. Менә хәзер без инде гармон уйнаучы ларны табуы да гаҗизләнмибезме хәзер? Каян табырга ул кешеләрне? Әйтәбез бит әле. Хәзер гармоннарга өйрәтмиләр, клубта гармон юк. Кирәксенмиләр дә. Чынлап җырласаң, сукыр күздән яшь чыгар, димме? Менә ул 86 елларда без мин халык музыка уен кораллары җитәкчесе кафедра мөдире идем. Халык иҗат йорты бар иде бит әле безнең Дом народный творчество халыгы. Анда Ренат Гилязов иде директор. Менә без икәүләп оештырып, бергәләп. Анда без әле композиторлар берлегендә куштык. Союз композитор, аннан обком комсомолы бар. Бөтенебез җыелышып, менә шушы Файзулла Туйшев исемендәге гармончылар конкурсын ярдәмен оештырдык. Мин аның башыннан хәзер хәтле жюри рәисе гармончылар бар. Ләкин нәрсә борчыла башта беренче елларда? Гел олылар. Олылар дөрес әйтәсез, гармончылар юк яшьләрдән. Хәзер мин сезгә әйтеп җирим. Кем киләчәктә безнең татар сәхнәсендә гармонда уйнаячак? Шуннан соң без эшләдек шундый бер номинация, балалар номинациясенә. Олылар, ветераннар, анда профессионаллар, үзешчәннәр, ансамбльләр китте балалар. Хәзер һәрбер музыка мәктәбендә, бигрәк тә авыл җирләрендә гармонда уйныйлар. Бәлки менә бу шушы Файзулла Туйшев конкурсының йогынтысы булгандыр дип уйлыйм мин. Һәм президентыбыз безнең Башкортстандагы бер белгечне, гармон ясау устасын алып килеп, монда гармоннар ясап, 100 гармон бүләк иттеләр. Булды. Менә бит гармон фабрикасы бар иде, без яптылар аны, име? Ну менә ярый әле безнең президентыбыз менә шушы аңа бар итеп, аның хәйр фатихасы белән безнең хәзер гармоннар табуы кыйын түгел. Элек табып булмыйдыр бит. Яхшы гармон табып булмыйдыр. Бер куяда. Хәзер бар. Уйнарга гына кирәк уйнаучылар. Яхшы гармонның бәясе яхшы түгелме аның? Сез белгеч бу өлкәдә. Бөтен кешегә дә кесәсенә яхшы әйбер 300 булмый ул. Дөресен әйткәндә. Теге башлангыч дәресләр өчен 300 гармоннар табып була кибеттә. Ләкин өйрәнчек өчен, име? Инде зур сәхнә өчен или төрле бәйгеләрдә, конкурсларда катнашыр өчен или профессионал укыр менә безнең консерваториядә име баянчылар укыйлар. Һәм без аларга истемә рәвештә гармонда кертәбез. Күп кенә танылган гармончыларыбыз менә шул Рөстәм Валиев дибез, Ринат Валиев, Кирам Сатиев. Алар бит консерватория укучылар барсы да. Бездә үзләренең менә шул гармонга беренче адымнарын эшләгән кешеләр. Бәлки алайның да йогынтысы булгандыр. Аннарсын бар менә шундый бер әйтем, яхшы скрипкада уйнаучы да урындыкта әйбәт уйный, начар скрипачы Страдиварисда уйный. Шуның кебек шул яхшы гармончы ул любой гармонда уйный ала. Начар ул Вараксинны бирдеңме, зур теге атаклы гармон мастерының осталыгын бирсәң дә ул уйный алмый инде. Шуңа күрә менә безгә нәрсә менәме бер ши, укытучылар юк. Гармончылар әзерләүче укытучылар әз.
Шуңа күрә бәлки уку планнарына кертү турында бик күп сөйләшүләр бара. Сөендереш факт, Мәдәният институтында да, консерваториядә без гармунчылар әзерләүен без туктатканыбыз юк беркайчан да, Аллага шөкер. Һәм моны популярлаштыруда дәвам итәргә кирәктер. Бу бер теге конкурс белән генә түгел, мәсәлән, мин башкортларда курайчылар ансамбле бар икән беләм, күреп беләм име. Кыт чыкмалы йөздән артык кеше басып курай уйныйлар име, башкорт курай уйныйлар. Хотя курай ул башкорт гына түгел име. Һәр халыкта бар ул. Һәр халыкта бар. Ләкин менә безнең дә гармун татар тальяны бит инде ул тальян гармун дип атала бит инде безнең име. Менә шул тальянга чыгып бер 20-30 гына кеше уйнаса да ул бөтенләй икенче төрле тәэсир итә бит кешегә. Әлбәттә, мондый безнең менә шул конкурсларда бер номинация, без Салих Сәйдәшев конкурсы уздырабыз консерваториядә. Һәрбер нидә Мәдәният институтында да бар ул андый бәйгеләр, гармунчылар ансамбльләр конкурсы. Башкортларда гармун ул курай аларның теге үзләренең ул бөтен уку йортларында да бар ул. Училищеда да, аларның Мәдәният сәнгать институтында да бар аларның. Бездә сәнгать училищеларында, көллиятләрендә һәм консерваториядә курай безнең как-то өстәмә рәвештә теге ознакомление дип әйтәбез. Ул бар, ләкин гармун безнең татар халкы күбрәк ярата һәм башкортларна баян курай яратсалар, ә безнекеләр гармун талларын. Шин татар уен коралы дип җирдәбез инде без аны тальянкада. Җавит абый, тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Марсель Пруст ролларына күчәбез. Кара шулай вакыт бик тиз узды. Бик тиз уза шулай иттереп менә. Ир-атларда сез югары бәяле торган сыйфатлар. Беләсезме, ирлек, менә ул теге ир кеше булгач ул батырлык кирәк бит. Менә шул теге ансы миңа бик ошый. Хатын-кызларга шундый сыйфатлар. Сылулык, иң яраткан. Матурлык түгел, сылу булсын. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Бәхет менә төрле яктан карарга, менә мәсәлән, мин яхшы дәрес уздырсам балалар, укучыларым белән, мин бүген бәхетле кеше. Беләсезме? Менә мин әйтәм, балалар белән эшләгәнем бар. Менә ул минем иң бәхетле заман. Алар сәхнәгә чыгып уйныйлар. Мин бәхетле инде. Иң зур бәхетсезлек? Бәхетсезлекме? Менә сине әгәр якын дустың хыянәт эшләсә. Минемчә. Кайсы илдә яшәргә теләр? Мин Татарстаннан бер атнага китсәм дә аны кайтасы килә. Менә ничектер аның аннан башка яшәй алмыйм мин. Әле беләсезме, менә кайчакта бер ай булмыйча торасың. Самолет төшә, менә монда коммуктор җырыс килгән кебек. Туган якка кайттык. Гирсеү. Менә ул безне канга кирип сиңгән инде ул. Бик зур рәхмәт ихлас җавапларыгыз өчен. Ага таба да шулай итеп сөйләшеп, аралашып яшәгән насыйп булсын. Амин. Җырның ертыгы юк дисәләр дә, бары тик мәгънәле, йөрәкләрне җилкетерлек җырлар гына тыңлап яшәргә язса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.